Зур рәхмәт әйтәм комсомол районына. Ел сайын алар безнең язучыларыбыз җәмәгатьчелек белән бергә, укучылар, мәктәп коллективлары, педагогия институт коллективлары белән бергә менә шу көнне матур итеп бәйрәм итәләр, искә алып китәләр. Һәм инде менә Муса Җәлил ул чынлыкта дөньяда бер генә халыкта да булмаган батырлык үрнәге күрсәткән. Үзенең иҗаты, үзенең рухы белән, үзенең батырлыгы белән һәм кеше булуы белән барлык дөньядагы илне яклаучылар өчен, милләтнең йөзаклыгы булу өчен һәм иҗат көчләренең йөзаклыгы булу өчен нинди рухи батырлык күрсәтергә кирәк икәнлеген безгә ныгытып, аңлатып, төшендереп бу дөньядан кичкән каһарман. Biz Муса Җәлилне искә алганда аның көрәштәшләрен, Абдулла Алиш, аның иң якын Айнан Курмаш һәм башка бик күпләрне дә искә алабыз. Чөнки алар 11 каһарман. Һәм һәр вакыт Муса Җәлил дигәндә безнең күз алдыбызда менә шу 11 каһарманда. Алар нәкъ менә Муса Җәлил ават эшләгән батырлыкны, нәкъ Муса Җәлил кебек рухи каһарманлыкны эшләгән бөек ватан сугышында илебезнең аклаган, халкыбызның аклаган күрсәтә алган каһарманнар иде. Мин дә менә Муса Җәлилнең каһарманлыгы турында, ул җәлилчеләрнең каһарманлыгы турында 2 елда әйтеп алган Муса Җәлил. Үлем дип әйтеп буламысың, җиңеп үлгән мондый үлемне. Һәм ягъни Муса Җәлил, җәлилчеләр үзләренең нинди адымга барганнарын, фашистлар куллыгында да кул булмыйча, нинди адымга барганнарын күрсәтә алганнар. Дөньялар тыныч түгел. Бүгенге көндә дә бик күп явызлыклар эшләнә кешелеккә каршы. Biz фашизмның нәрсә икәнен бүген дә күреп торабыз. Һәм мондый нәрсәләр булмасын, мондый нәрсәләр кабатланмасын. Илебез тыныч, кешеләрнең күңелләре тыныч, хезмәт белән яшәсеннәр өчен үзебезнең кулыбыздан килгәннең барысын да эшләргә тиешбез. Без Муса Җәлил, җәлилчеләр каһарманлыкларында һәр чак башыбызны иябез. Аларның батырлыгы мәңгелек. Кабуллап торам. Муса Җәлил, Абдулла Алиш, Айнан Курмаш, Ваттал, алар әйткән 11 кеше. Менә генә карагыз. Җәлилгә 38 яшь, Алишка 36 яшь. Яшьләр әле эшнең иңгергәнең ташы торган чагы, яза торган вакыт. Иҗат итә торган вакыт, яши торган вакыт. Ләкин алар үлемгә барганнар. Һәм шуның белән дөньяда татар дигән милләтнең данын күтәргәннәр. Менә тарихны кысагыз беләрсез. Кырым татарларны репрессияләгән вакытлар, сугыш вакытлары. Инде Идел буенда татарларны башка җирләргә сөргәзелгән вакытта менә җәлилләр күтәрелеп чыга. Җәлилләр батырлары чыга. Алар җәлилләр шуны исбатлыйлар. Татар сатлы халык түгел. Татар батыр халык, горур халык, эшчән халык. Аның төп ни шунда. Иршу турында уйлый башлаячаксыз. Чөнки һәр кеше батыр булырга хаклы. Шулай булганда гына ил яши, дәүләт яши. Рәхмәт бик зур бу искә алуга килүебезгә. Ләйсән Саматовны чакырабыз. Ул безгә Җәлил шигырен ишеттерер. Рәхим итегез.